Hayırlı erте, hürmetli jurnalistler, hürmetli kollegalar, biz Tertip Radiosu'nun яңа тапшыруына bağışlanan matbuat konferensиясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Садыков Шамил Мөхәммәтов, Татмедиа акционерлар җәмгыятенең генераль директоры, Резелә Кутдус кызы Исмәгыйлова, Тертип Радиосының баш мөхәррире, иртәнге тапшыруның алып баручысы. Садыров Айваз Хәмбәл улы, Тертип Радиосының башкарма продюсеры. Илфат Хакимулла улы Фәйз Рахманов, танылган журналист, иртәнге тапшыруларның алып баручысы. Һәм Фуат Галимулла улы Галимуллин, әдәбият белгече, филология фәннәре докторы, профессор. Шамил Мөхәммәтов, иң беренче сүз сезгә. Тертип Радиосының эфемишлыкта эшли башлауына 1 ел, кыскача нәтиҗәләр, яңалыклар. Хәерле көн, коллегалар, милләттәшләр. Рәхмәт шундый чакыру биргән өчен, мөмкинлек биргән өчен. Әлбәттә, 1 ел гомер бик тиз уза икән ул. Әле сизелми дә калды. Тертип Радиосының кире кайтуы, Татарстанга тәртип кайтуы ул зур вакыйга иде. Бу журналистик өлешендә түгел, сәясәт, иҗтимагый тормышта зур вакыйга булды татар халкы өчен. Чөнки татар телендә тәүлек буе сөйләүче Татар радиосы Казанда эшли башлау һәм аеруча бу Татарстанның иң зур шәһәрләренең берсе булган Чаллыда эшли башлау зур вакыйга, татар җәмәгатьчелеге өчен көтеп алган хәл булды бу. Моның өчен рәхмәт әйтәсебез килә әлбәттә безнең президентыбызга Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка, аның булышлыгы, аның кушылуы нигезендә эшләнгән эш бу. Зур эш эшләнелде. Моннан тыш ел дәврендә безнең булдырылды Тертип Радиосының студиясы. Күбегез күргәндер инде, бу зур бөтен заманча җиһазландырылган, бөтен таләпләргә туры килгән, бар форматта эшләргә биргән студия барлыкка китерелде. Аның ачылышында безнең президентыбыз да килде. Ел буенда булган яңалыкларның тагын бер мөһиме, безнең бүгенге көндә тәртипне инде хәзер менә Түбән Кама һәм Зәй шәһәрләрендә тыңлый алалар. Һәм иң мөһиме, дөнья буенча тыңлау мөмкинлеге бар. Махсус телефон iOS һәм Androidлар өчен кушымта булдырылды. Аның нигезендә бүгенге көндә Тертип Радиосын бөтен дөнья буйлап татарлар тыңлый алалар. Хәзер студия барлыкка килгәч инде иртәнге программалар, туры эфирда программалар барлыкка килде. Күпчелегез анда инде тыңлагансыз да бардыр. Мин үзем кунакта да булдым менә. Беренче көнлек мин чакырдылар. Бик күңелле тойгы, бик рәхәт тойгы. Туры эфирда радионың үзенең студиясында катнашу, әлбәттә бу зур шәллек өчен зур адым булып тора. Әлбәттә без телебезне Алатавада зур кунаклар еш монда килдерләр дип. Моннан тыш Тертип Радиосын аңлавымча әле ул моның белән туктарырга җыенмый. Аларның иҗади программалары бик бай, алар үзләре сөйләп китерләрдер. Менә шулай 1 еллык шәнлеккә кыскача гына фикерләрен белдерәм. Бик зур рәхмәт. Резалә апа, сездән дә 1 еллык нәтиҗәләр һәм яңа сезон турында кыскача гына сөйләп китегезче. Ассаламу алейкум, хәерле көннәр барыгызга да. Шамил Мөхәммәтович инде безнең әйтеп китте, шактый гына әйберләрне бу 1 ел сизелми дә үтеп киткән инде, җаныйларым дип әйтим әлеме. Йомгак ясау дигәннән бу безнең яңадан туу белән бер булды бит инде ул тәртипнең яңадан кайтуы. Бераз гына мөгъҗизага тиңрәк нәрсә. Шуңа күрә беренчедән безнең өчен, минем үзем өчен дә шәхсән яңалык шушы яңадан туу. Икенчедән инде менә яңа яшьлек, яңа коллектив, яңа оешмага кирип китәргә дә кирәк бит әле ул. Анда ияләнү, коллектив туплау, өстәл урындыктан башлап бөтен әйберне яңа баштан эшләү булды инде. Менә яңа студия турында безнең Шамил Мөхәммәтович әйтеп китте. Ул студияның төзелеше вакытында без инде прораб та булдык, электрик та булдык, программист та булдык, бөтен төрле һөнәрләрне адәм баласы теләсә бөтен эшендә эшли ала икән дигән нәтиҗәгә килдек. Ләкин бу инде без үзебез буларны кул тотып эшләдек дигән сүз түгел. Шушы студияны төзегәндә бөтен эшне дә күзәтергә, контрольдә тотырга, карарга һәм өйрәнергә туры килде дип әйтәсем килә. Дизайнер эшендә барысында күзгә күренми торган әйберләр бик күп, ләкин 1 ел эчендә менә күзгә күренә торганнарын сезгә санап китим әле. Шамил Мөхәммәтович әйтеп китте инде, безнең Казанда гына түгел,
Шаллыда 92 FM эшлегендә һәм Зәйдәдә эшли башладык менә һәм кушымта аркылы инде бөтен дөньяда безне тыңлыйлар. Бу яңалыкларны әйтеп китмичә булмый. Яңа логотип, гимн булдырылды. Илмир Низамов безгә бик матур көй яңгырады. Хәзер джинглларыбыз шул көйгә салынып барыла. Президент катнашында студия ачылды. Аннары тәртипнең тугры менә шушы теге мөхаҗирлектә дип Айратовыйны күргәч мөхаҗирлек дип әйтәсе киләме? 4 елга якын ешлыксыз яшәгән вакытында да таралмаган тугры тапшыру алып баручыларын җыеп зур чара үткәрелде. Безнең бит инде 30-га якын тапшыру бүген. Шуңа күрә ул да зур эш дип саныйм. Аннан соң үткәннән көткәнгә проекты үткәрелде. Әвәлге җырларның бүгенге яңгырашын тыңлатып радио тыңлаучылар арасында нәтиҗәсен монда без пресс-конференция ясап шулай ук аның ясадык инде. Грамм пластинкалар җыю башланды һәм бара. Волейбол ярышында катнашылды. Радио тыңлаучылар арасында сораштырулар, анкета рәвешендә дә төрле рәвештә үткәрелеп тора. Болгар Ислам академиясенә барып, әле дипломнар алып кайтырга да насыйп булды. Татмедиа ширкәтенә, Шамил Мөхәммәтович, сезгә дә ансы өчен бик зур рәхмәт. Без шунда яшәп, гомер уйламаган хәл, менә пиар бүлеге җитәкчесе белән Айслу Лерон белән шунда яшәп, укып, дипломнар алып кайттык. Бу безнең эш өчен шулай ук бик файдалы нәрсә. Һәм Рамазан аенда Сөембикә журналы белән берлектә без сәхәр һәм ифтар дугаларыннан язылган открытка ясап, аны 11 меңнән артык гәҗит журнал алдыручыга дип әйтәйин, радио тыңлаучыга тараттык. Һәм шушы ук Рамазан аенда иманлы бала конкурсы үткәрелде дуга укучы балалар арасында һәм аның да нәтиҗәсе безнең Кулшариф мәчетендәге музейда ясалды. Бик зур, бик матур чара булды. Пешән базарында катнаштык яңа гына. Аннан соң социаль челтәрләрдә инде безнең бер туктаусыз конкурслар булып тора. 21 меңнән артты безнең хәзер социаль челтәрдә, менә Инстаграмда гына да безне кушылып тыңлаучылар. Һәм шатлыклы вакыйгалар булды. Сәйдә Аппакованың китабын әзерләүше бара. Ансы да безнең эшеннән, чөнки 3нче тузмый торган бүләк китабының 3нче өлеше әзерләнә бүген. Ул безгә кулдан язып килә тапшыруларын һәм без аны инде редакцияләп китап рәвешенә китерергә тиеш булабыз. Чөнки шулай сөйләшенгән һәм халык алдындагы хезмәтләре өчен һәм шушы тузмый торган бүләк тапшыруы китаплары өчен мөфтиебез Сәйдә апага медаль тапшырды быел. Найля Паяхина кабатланмас мыңнар тапшыруын алып баручы, шулай ук Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем алды. Югалтулар да булмады түгел. Үткән елны безнең Галиҗәнәп театр тапшыруының иң беренче алып баручысы Гөлнар апа Зиннатуллина белән хушлашкан булсак, күптән түгел генә инде без Фарсила абыйны югалттык. Өлкәннәр белән эшләүнең яхшы яклары бик күп, ләкин менә шушындый әзрәк күңелгә тия торган авыррак яклары да бар, чөнки без аларны озатасы икәнен белеп яшисе бар дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә бөтен бездә эшләүчеләргә дә барысына да саулык, сәламәтлек, озын гомер телисем килә. Һәм ниһаять безнең иҗат белән шөгыльләнергә студияләр булдырылып, эшләр өчен безнең шартлар тудырылды. Бүлмәләребез бар, Аллага шөкер. Хәзер студиябездә, тон студиябездә бар. Хәзер инде иҗат белән шөгыльләнер вакыт җитте дип әйтәсебез килә. Шуңа күрә менә бу иртәнге тапшыруга килеп кирдек инде без. Яңа тапшырулардан матбугатка күзәтү тапшыруы башланды. Ул инде бөтен татар матбугатын бу бинада урнашканнарында шәхси матбугатны да җыеп Данил Сафаров безнең татар матбугатына күзәтү ясый. Һәр атнаны чыгып бара, ул кабатлаулар белән бара. Әгәр дә кемнәрнеңдер гәҗит журналлары әле безнең тапшыруда катнашып күзәтелеп бармый икән, алар безгә үзләре чыксыннар иде. Чөнки бөтенесен дә контрольдә тотып бетереп булмый һәм һәр чыккан бер санны безгә китереп барсалар, без бик рәхәтләнеп күзәтү ясыйбыз. Бу инде халык өчен эшләнә торган эш. Һәм тәртипле китап киштәсе дигән шулай ук тапшыру эшли. Ул инде барлык татар телендә чыккан, Татарстан китап нәшриятендә генә түгел, барлык нәшриятләрдә чыккан китапларга күзәтү ясый безнең Айсылу Галиева. Һәм менә безнең бит инде бик зур максат, бик зур теләк менә шушы бинада утырган һәм гомумән бөтен редакция белән дә кулга кул тотынып проектлар эшләү. Чөнки бу безнең ниндидер бер миссия дип әйтер идем. Аллаһ Тәгалә безгә шушында килеп утырырга мөмкинлек биргән икән. Без инде бу синеке, бу минеке, бу конкурент дип торырга тиеш түгел. Без кулга кул тотынып булдыра алганның бөтенесен дә эшләргә тиешбез дип саныйм. Менә шуңа күрә безнең Җырла балам дигән проект башланды. Бу безнең Салават күпере
һәм Сабантуй журналы белән берлектә аларның инде менә салаватикларны бик матур итеп барыгыз да беләсез, җырларын, татар халык җырларын балалар башкаруында алар дөньяга кайтаралар һәм бик уңышлы дип әйтәсем килә. Нәкъ менә шуның белән бәйле безнең тапшыруыбыз, без шул җырның тарихы белән, авторлары белән таныштырабыз бергәләп. Менә Зилә ханым алырга ирек бирмәс, бик ошый тапшыру һәм тәртипле. Аннан соң безнең Сөембикә журналы белән чакырылган кунак тапшыруының матур өлешләрен һәр санында чыгарып барылырга сөйләшенде инде. Безнең мираста, безнең беренче көннән башлап Саф ва Раушан көзге җырлар тарихы турында тапшыруыбыз чыгып килә һәм калган гәҗит журналлар белән дә безнең чөнки 30-га якын тапшыру, үзенең эчтәлегенә туры килгән тапшыруларны аларда урнаштырып, киң тыңлаучыга таралу өчен шулай эшлисебез килә. Бәлки үзегездән индер тәкъдимнәр бардыр, анысын да без бик рәхәтләнеп кабул итәчәкбез. Һәм килеп җитәбез инде тәртипле иртәгә. Безнең Тәртип радиосының аның беренче көннән, менә 2014 елда эшли башлаганнан бирле радио тыңлаучылардан килгән ничек дип әйтим инде, теләк шундый иде. Кайчан без робот белән түгел, чын кешеләр белән аралаша башлыйбыз дигән. Чөнки без автоҗавап кайтаргычка гына җаваплар аладырык, радио тыңлаучыларның сораулары булган очракта инде, һәм безнең яңалыклар чыгарылышы гына чыга иде, котлаулар булганда котлаулар инде. Бу безнең менә күптәннән хыялланып килгән, планлаштырган хыялыбыз тормышка ашты дип әйтәсем килә. Безнең иртәнге тапшыру, тәртипле иртә дип аталган тапшыруыбыз башланды. Ул инде безнең 7дән дип алсак та буланы, 7дән 10га кадәр аның төгәл вакыты. Бары тик 7дән 8гә кадәр ул язмада чыга, инде 8дән 10га кадәр ул турыдан-туры эфирда эшли. Менә шундый бәхетле көн белән сезнең белән дә уртаклашырга булдык һәм безнең тагын бер яңалыгыбыз, ул безнең яңалыгыбыз. Чөнки бездә әле сәгать сайын булмаса да, Аллага шөкер, яңалыклар чыгарылышы чыга башлады. Бу да радио тыңлаучыларның теләге буенча да һәм үзебезнең хыял буенча да. Менә Гадел безнең каршыбызда утыра, әле аның үзенә дә сүз бирербез. Бик уңайлы, аның менә монда эшләп, бездә дә эшли алуына без бик шатбыз. Шундый фикерле, төпле, тавышлы да, ул тавыш белән генә түгел, әгәр дә кешенең әйтәсе килгән сүзе, фикере булмаса, ул язганны гына укып җиткерә алмый. Фикерле яшьләр булуы белән без бик бәхетле дип әйтәсем килә. Һәм безнең шушы иртәнге программа турында әйбәтләбрәк сөйләр өчен сүзне мин Айвазга бирер идем. Мин сөйләсәм узак сөйләм инде. Безнең башкарма продюсер Тәртип радиосының Айваз Садыровка сүзне бирәм. Ассаламу алейкум, хәерле көн, кадерле коллегалар. Резал апа бик дөрес эшләде, миңа сүзне биреп, кыскарак тотыр дип өметләнеп, әмма ләкин мин кыскарак тотырга тырышырмын чынында. Тәртиптә барда тәртип икәнен бик яхшы аңлыйсыз, әмма камиллеккә шикләр юк. Шуннан да менә Тәртип радиосының 30дан артык программасы бар. Һәрберсе аның үз аудиториясын тапты. Һәрбер программа безнең алтын бәһасенә. Әмма шуннан да менә инде тәртипнең беренче көннәреннән алып бүгенге көнгә кадәр булмаган бердән-бер, әмма ләкин радиостанциянең булырга тиешле форматы, программасы ул да булса туры эфирда чыга торган иртәнге тапшыруы юк иде. Әлеге теләк, максат күптән бар иде. Без инде ныклап тотындык 1 ел элек, чөнки менә шушы Тәт медиа ширкәтенә керү белән без аңладык, шуннан да мондагы мөмкинлекләр, безнең яңа мөмкинлекләр, техник мөмкинлекләр, редакцион мөмкинлекләр безгә мондый юлны ача һәм без әлбәттә шушы мөмкинлекне кулланып, ел буе әзерләндек дисәк тә ялган булмас, чөнки менә техник яктан студияларны төзеп һәм гомумән әлеге программага кеше эзләп, аның форматын, юнәлешен эзләп, менә шушы 1 ел үтеп китте. Шушы 1 елның яртысы бәлки эзләүдә үткән булса, яртысы аның чын мәгънәсендә җиңсезләнеп әзерләнүдә үтте. Һәм нинди максатлар куйган идек без әлеге программаны чыгарыр алдыннан? Безгә бик тә мөһим иде. Без аңлыйбыз, бүгенге көндә FM диапазонда сөйләүче радиостанцияләрнең булырга тиешлеген иртәнге сегментта эшләүче, туры эфирда эшләүче программасы. Аларның күпчелеге күңел ачу программалар, сез беләсез, һәрбер күңел ачу радиостанциянең үзенең иртәнге шоу дип әйтергә була инде, иртә беләнге шоу, ләкин безгә әлеге сүз безнең форматка да, безнең күз аллауга да туры килми, без аны иртәнге тапшыру дип атадык. Һәм форматын эзләүдә без шундый бер формулировка ясадык, әйме?
Biz яратып, бала шақтан тыңлап үскән шыбыклы радиостанцияләрнең иң яхшы үрнәгенә нигезләнгән, шушы заманның таләпләренә туры килгән матур тапшыру эшләү безнең максат. Һәм әлеге максатка без ирештек дип саныйбыз, иң беренче чиратта аның алып баручылары белән. Чөнки кемнәр алып барырга тиеш дигән сорау безнең килеп басты да, без бер әйләнеп карадык, ике әйләнеп карадык, аннан соң борылып карасак, үзебездә чыннан да тәртипнең чын йөзе булган, тәртипнең анасы дип атыйбыз без аны, әйме? Барлык эчтәлеген һәм рухын җиткерә алган, программа аша, теле аша җиткерә алган кеше ул Ризалә апа, Ризалә Исмәгыйлова үзе булды. Һәм аңа әлбәттә инде иртән белән тапшырып булгачтын, нәкъ безнең әйткәнчә Чыбыклы радиостанцияларының традициясе буенча, үрнәге буенча, телевизион программаларының үрнәге буенча кирәк иде. Партнер алып баручы ир-ат шулай ук үзенең сыйфатларына кертергә тиеш иде. Зыялыкны да, тавышны да, үзенең ампуласы да, һичшиксез аның бэкграунд дип атабыз инде без аны менә үзенең кылган гамәлләр буенча безнең форматка туры килүе дә. Һәм беләсезме, нинди бер шундый кызганыч дип әйтәм инде мин аны, бер ситуация килеп чыкты. Дикторлар да, матур тавышлы ир-атлар да бар, әмма ләкин аларның һәрберсе әле чыннан да журналистик яктан карасак, бәлки туры эфирда эшләр өчен туры килми. Менә шуны аңладык. Чөнки дикторлар язылган текстны матур итеп тәкъдим итүче актерлар алар бар, Аллага шөкер. Әмма ләкин безгә нидер бер универсаль формат кирәк иде. Һәм Аллага шөкер, без әлеге универсаль кешене таптык, тавыш ягыннан да, үзенең амплуасы ягыннан да. Һәм һичшиксез үзенең журналистик фикере, шәхес буларак фикере, кеше буларак фикере ягыннан да анда кеше безнең Илфат Файзрахманов булып чыкты. Һәм шуңа күрә каршы алыгыз безнең тәртипле иртәнге тапшыруны алып баручылар Ризалә Исмәгыйлова һәм Илфат Файзрахманов. Бурында алкышларда биреп алырга мөмкиндер. Чөнки менә нәкъ шушы кешеләр, шушы шәхесләр безнең тәртипле иртә тапшыруның булмышы дип әйтергә була. Чөнки алар аркылы уза. Әмма ләкин булмышы дисәк тә, нигезе дисәк тә, бу программа бик менә универсаль дигән сүзем булай гына яңгырамады. Ул бик күп мөмкинлекле, чөнки без кунаклар чакырабыз һәр иртән, төрле өлкәдән, тәртип форматына туры килгән, актуаль булган, әдәби якка караган, гомумән менә һәр яклап безнең татар дөньясын күрсәтә алырлык, алар аркылы нәрсәдер ала алырлык шәхесләр чакырыла. Эчтәлегенә килгәндә менә әйттек бит, матур үрнәкләр дип, әйме? Без уйладык, нинди бер элемент булырга тиеш безнең шундый, шушы безне балачакка кайтара торган, безне менә шушы Чыбыклы радиостанцияларга кайтара торган. Таптык без аны. Ул хатлар, кулдан язылган, конвертка салып безнең почтага җибәрелгән хатлар, һәм безнең программада башында нәкъ шушы хатларны килгән, редакциягә килгән хатларны укып башланып китә. Темасы төрле булырга мөмкин, аны баштарак менә шушы тәртип тапшыруларын насыйнып язганнар иде. Аннан соң инде ул тагы да киңрәк булды. Кеше үзенең моң-зарын да, шатлыгын да, үкенечен дә, сөенечен дә язарга мөмкин. Һәм чыннан да бу безгә редакция буларак шушындай хатларны кабул итеп, фикерләрне укырга рәхәт булган кебек, әле шуны тыңлаучыларга җиткерә алу үз бер рәхәт. Һәм чыннан да бүгенге көндә мондый хатлар бик күп. Аларны тәртибе белән без һәрберсен эфирга чыгарга тырышабыз, әмма ләкин билгеле бу мөмкин түгел, алга таба төрле формаларын карарбыз. Шулай ук интерактив форматны да үз эченә ала әлеге программа, уен форматы да бар, тыңлаучыларга төрле сораулар биреп, аларга җаваплар алып, җиңүчеләрне театр, концерт шараларына җибәрү. Менә монда утырышлар арасында әлбәттә программаны безнең әле генә ишетмәгәннәрдер. Без аны 1 сентябрь көнне сезон башында җибәргән идек, чөнки без махсус рәвештә менә шушы 2 атна, 10 көн 2 атна вакытны нәкъ үзебезне тикшерер өчен, программаны тикшерер өчен, алып баручылар бер-берсенә ияләнешер өчен алдык. Чөнки баштан ук әгәр дә кычкырган булсак, баштан ук аңа зур игътибар булыр иде дә, һәм шуннан да бәлки кайбер моментларын
безгә алдан ук әзерләп кую бик читен булыр. Шуңа күрә менә бүген инде без тулы хокукта кычкырып әйтә алабыз, безнең тәртипле иртәнге тапшыруы тәртип радиосында башланды. Һәр иртән шундый 7дән алып 10га кадәр, аның җанлы өлеше 8дән алып 10га кадәр сез тыңлый аласыз. Тыңлагыз, рәхим итегез. Чөнки шуннан да иң кешенең эшкә бара торган вакыты, кешенең яңа көнгә әзерләнә торган вакыты һәм нәкъ та шушындый программа белән тапшыру белән башланса, ул тагы да продуктив, тагы да яхшы, күтәренке кәефтә һәм һичшиксез җылы булачак. Безнең әле менә беренче сәгатенең хәзер тагын әзерләп бетерә сөйлешләре бар. Без бу хакта инде бер тапкырына сүз күтәрмәдек. Татарстан дәүләт телерадио компаниясының архивлары инде без бик күп, бик озаклап аның белән бәлки кулланылмый калган өлешен инде сорап йөрдек һәм аның бар иде максаты да, чөнки капчыкта торырга тиеш түгел безнең шуннан да алтын үрнәкләребез, аның күп өлеше һичшиксез Татарстан радиосында да чыга, аның чыкмаган өлешләре бардыр дип уйладык без һәм менә алдагы сәгатьтә аларны да күрсәтәсебез килә. Шушы архив белән эшлисе килә. Әле бу турыда Алла берсә безнең бүгенге мөхтәрәм кунагыбыз Сифат абый үзе дә әйтеп китер. Шул кыска гына булырга тырышыйм. Шушы урында менә программа турында көннәренә килгәндәме? Безнең дүшәмбе, сишәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе, җомга һәр эш көнендә, һәр эш иртәсендә. Айсылу әйт нәрсә әйтәсең килә? Видео. Видео. Әйдәгез, шушы видео көндәлек дип атаган идек. Видео көндәлек карап узыйк әле. Тәртип радиосында премьера, иртәнге тапшыруын бүген 1 сентябрь 2021 елны башлап җибәрәбез. Риза Исмәгыйлова, Илфат Файзрахманов. Аллаһ Тәгалә кызыкларына биреп үсен. Тәртипле иртә. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм радио тыңлаучылар, хәерле, тәртипле иртә барыгызга да. Хәерле иртә, тәртипле татар. Тәртип радиосында тәртипле иртә. 10-нчы, 11-нче, 12-нче сентябрь көннәрендә сәгать 11-дә татарча диктант яза аласыз. Сезнең балаларыгыз киләчәк юлда таба аларсыз? Татар телендә укып. Хәерле иртә дип менә шушы сорауга җавап бирүдән башлаган өчен беренчедән рәхмәт әйтәм. Аралашу форматында әле генә кешегә, ул кешенә бик мөһим әйбер, ул аралашу кирәк. Алар гәҗитне китапны укыйлар да, берсенә хәбәр җиткерәләр, яңалыкларны җиткерәләр. Үзгәрә Илфарның кайтуын түземсезлек белән көтте. Ләкин Илфар кайтмады шул. Тәртипле иртәнең видео көндәлеге бүген 2нче эфир. Ассаламу алейкум дип исәнләшик әле Айгөл. Ва алейкум ассалам. Хәерле иртәләр. Акыл безнең әле Шола театрында маршы күрелмәгән вакыйга белән 4 сәгатьлек булуы белән тамашачыны җәлеп итте. Чөнки бер үк әсәр театрда да куелды, һәм менә хәзер кино формасында инде. Җәмгыятьләрдә төрле өлкәләрдә эшли торган, яши торган кешеләрне берләштерердәй фикерләр эзли. Бәлки җилләр исеп сугарыр, эссе җәйдә ярсыган йөрәкне көзге салкын микән тугарыр. Тәртипле иртә уңышлы көнгә иртә диярсең. Тәртипле иртә. Я шушы көннәр эчендә генә күрдегез, күпме кунак булып киткән, әле буның барысы да киргә өлгермәде, без төшергәннәре генә киргә өлгерде. Бер фикерне генә әйтергә мөмкинлек бирегез. Әлеге программаның актуаль дидек, бит актуальлыгы да безнең өчен мөһим иде һәм шуңа күрә татар дөньясы белән бәйле булган актуаль хәбәрләрне шулай җиткерү, алар буенча фикер алышу, экспертларның сүзләрен тыңлау безнең башкарыла 9 белән 10 арасында һәм һичшиксез монда безнең Илфат абыебызның роле бик зур, нәкъ шушы актуаль хәбәрләрнең үзәгендә булган. Аны җиткерүче генә түгел, фикерле итеп җиткерүче кеше буларак безгә бик зур табыш булды һәм шушы урында аның үзенә дә сүз бирик әле шушы тәҗрибәсе турында. Менә шушы теге күпернең уртасында торгач берничә генә җөмлә әйтеп китим әле. Айвазның янып киеп аңлатуының сәбәбе бар, чөнки ул безне чыбыркылап диярлек эшләтте, әзерләде бу программаны. Яшь булуына карамастан дип әйтәм инде. Һәм хәтта мин үзем дә аңламыйчы, ул бит инде туры сөйләмгә, кеше белән аралашуга сусау шул кадәр булган күрәмсең. Үзем дә аңламыйчы эфирга кирип утырдым һәм хәтта диджей булып утырам икән мин. Әле менә шуны видеодан күргәч кенә аңладым име.
Әйінде Илфат абыйға келгенде, эфирда абый дип тә әйтәм, сез дип тә әйтеп карыйм, син дип тә әйтеп карыйм. Миңа безнең бит инде татар кешесендә үзеңнән олы кешегә бит инде я абый дисең, я ничек монда эфирда барбер теге абый дип әйтеп утырып булмый. Радио тыңлаучы безне ничек бар шулай кабул итә торгандыр. Бик куркып кына шалтыраттым Илфат абыйга. Чөнки җыелышта Ләйлә әйтте дә, менә ди Илфат абый бар бит ди. Без инде күпме эзләдек. Кеше таба алмадык. Илфат абыйга шалтыратканым, ул ярар дигәчтен, минем эшем бик күп инде минем ди. Ул журналист та, умартачы да, спорт белән дә шөгыльләнә, бөтен эш күп, ләкин ярар эшләп карыйк дигәчтен инде җанга май булып ятты. Шуңа күрә Илфат абый без шалтыраткач менә үзегезнең фикерләр ничек булды икән? Сезгә сүзне бирик. Мин сез алданрак шалтыраттыгыз әлбәттә. Мин инде әзрәк яллар үткәч, кышка тагырак үзем килергә җыйнадырым, махсус проект белән, безнең гәҗит белән бергәлектә бер проект тәкъдим итмәкче. Һәм ул кызыклы булырга тиеш дип уйлыйдырым. Әле соң түгел Илфат абый. Ул гөр булмастыр инде хәзер. Ярар, мөһим бүтәгә мин бик әйбәт коллективка килеп кердем. Шул кадәр аз үзләре аз санлы. Безнең гәҗит редакциясендә менә шундай телевидениедә коллектив шундай иде. Мин мәсәлән Айвазны ул кадәр акыллы дип белмидерим. Шул кадәр менә bütün әйберне урынына тиешле киштәгә, тиешле тәртиптә куеп аңлатып бирде. Мин радио бит минем өчен яңа әйбер. Һәм мин 40 еллык хезмәт стажымның 22 елы телевидениедә үтте, калган газетада, телевидениегә кадәр 3 ел Шыбыклы радиода, район радиосында эшләп алдым. Мәктәптән киттем армиягә, армиядан инде мәктәпкә кире кайтмадым. Шуңа күрә радио минем өчен яңа әйбер иде һәм минем тынычлыгым да качты. Менә ул бая якташ буларак инде мине бик каты мактады, зыялы дип тә ышкындыр да, ансы артыграк инде әлбәттә зыялы булсам. Зыянлы дип әйтеп булмыйчын дип катабый. Шуңа күрә вакыт җитенкерәми әлбәттә, шуның да сәбәбе бардыр инде. Менә бүген тынычлыгым качты дип әйтәм. Ике телефонымна да будильникка куям. Будильникны үзем уятам. Алданрак торып, аны сүндереп куям. Көн сайын йоклап калмагайым дип кытым чыга. Һәм икенчедән бүген тагын иң курыкканым күзлегемне онытып калдыру. Аны чыгып киткәндә дә ничә тапкыр капшап карыйм, бер тапкыр монда килеп җиткәч кире кайтып килеп, кешкә өлгердем эфирга. Һәм бүген дә эзли җаным чыкты, хайран эзләдем, ул минем кулымда булган икән. Менә шуңа күрә шушындай ситуациядә бераз теге арыганлык сизелә торганнар инде. Булай радиода эшләү миңа бик кызыклы. Мин телевидениедә эшләгәндә дә радио турында хыялланадыр, уенда бар иде. Менә Фаат абыйга да әйттем. 85 ел булды, 86 ел булды. Мин Татарстан радиосында дикторлар конкурсында катнаштым. 3 турдан устыман да, ләкин мине алмадылар. Тулы ставкага Талгат Хаматшин алдылар. Мине ярты ставкага тәкъдим иттеләр. Аннан чыгарылыш секторында эшләргә яртысы иде. Ләкин мин ашада яшидерим. Ашада өйләнгән, балабыз туды. Шуңа күрә мин ул тәкъдимнән баш тартырга туры килде. Һәм менә радиога килдем. Аллага шөкер. Беренче көндә дукынландым. Тавышым утырды, бөтенләй эчтә башлады. Хәзер әзрәк ияләнәм инде. Миңа авыррак, чөнки мин камерага карап сөйләргә өйрәнгән. Мин Резераның нәрсә барганын, нәрсә бар икәнен дип карап тикшереп утырам. Ничек өлгерә торгандыр ул анда? Аңа сөйләргә дә кирәк, борырга да кирәк тавышны. Менә шуңа күрә, менә шундыйрак итеп эшләп ятабыз. Әлбәттә, без партизаннар чагына эшләдек. Бик кеше әзрәк тыңласын әле безне дигән теләктә. Хәзер инде курка гына, хәзер инде эшлибез, Аллага шөкер. Әле дә камилләшүнең чиге юк. Әле Алла бирсә үсештә инде. Популяр тапшыру эшләү өчен бар кешебезне куярбыз. Бик зур рәхмәт. Фуат абый, сүз сезгә. Сез Тәртип радиосының күптәнге дусты, киңәшчесе, өлкән радио өлкәсендә тәҗрибәле. Бик зур тәҗрибәгез булган кеше һәм белүемчә, бу инде сыр итеп кенә әйтелде, сезгә дә яңа тапшыру эшләргә тәкъдим ителде. Бу чыннан да шулаймы? Рәхмәт сүз бирүегезгә. Шакыруыгызга. Чынлап та Тәртип радиосы үзенең беренче көннәреннән үк тыңлаучыларын тапты.
аны халық радиосы деп йөртә башладылар. Бу бик зур сүз, халық радиосы. Һәм шуны аклый торган тапшырулар уйлап табылды. Менә әйтик, озан әйтү. Бер генә радиода да юк иде ул. Һәр намаз алдыннан түгел вакытында озан әйтү. Хәзер бит шуны көтеп алалар. Шуңа иеләнделәр. Башка радиоларда үрнәк ала башладылар. Менә шушы әйбер. Ул Зәлил хәзрәтнең чыгышлары көн сайын йөрәккә май булып ята торган. Менә Хатмулла әфәндебез каян гына таба торгандыр шулай бит. Шит җирләрдә мухаҗир булып йөргән кешеләрне табып, аларның шул кадәр кысыклы да һәм аянычлы да хәл әхвалларын сөйләтеп, безнең туган илебездә яшәүнең, туган җиребезнең, туган телебездә, туган халкыбызның рухы белән яшәүнең кадерен тапшырудан тапшыруга төшендерә бара. Менә мин исем китә. Гөлфия ханымны әйтик, менә мөслим кадәр ерак җирдән татар теленең, әдәбиятыбызның да шундый үткен урыннарын табып ала һәм үзенең йөрәккә май булып ята торган интонациясе, тавышы белән чын мәгънәсендә халыкчан итеп җиткерә белә. Менә мондый мисалларны бик күп китерергә мөмкин булыр иде. Әле моңа кадәрге тапшырулардан да шулай бит. Менә хәзер инде әлбәттә тагын да халыкка якыная торган тапшырулар башлап җибәрелде. Ул да булса, әлеге дә баягы иртәнге сәгатьләрдә җанлы тапшырулар. Халыкның сусаганы әнә шул җанлы тапшырулар. Илемдә булу. Бу инде шушы радионың иң югары дәрәҗәдәге эшчәнлегенең бер күренеше, этабы дияргә кирәк. Һәм бу да тәртип радиосының, халык радиосы була баруын раслый торган бик әйбәт башлангыч. Менә мин була баруын дип әйттем, шушылай бит. Камиллекнең аның чиге юк. Әле әллә ниләр эзләп табылыр, уйланыр без шулай бит. Һәм инде елдан ел яхшыра барыр. Чын мәгънәсендә әнә шул халык радиосы була барыр. Мин үзем радионың шактый инде кысынкы шартларында эшләргә күнеккән кеше, әле 60-70 елларда менә күз алына китерегез, анда кагазгә карамаган, карамыйча сынзыр расламаган текстны эфирга әйтү һич мөмкин түгел иде. Без Казан сөйлидән алып, бүгенге тапшыруларыбызны тәмамлыйбыз. Хушыгыз иптәшләр дигәнгә кадәр кагаздан карап кына сөйли идек. Менә мин шуңа шул кадәр күнеккән, үз радионың теге ачып куйгач, микрофонны шулай бит. Инде электр тогы үткән кебек була иде. Шул кадәр киеренкелек, шул кадәр җаваплылык ябып куйгач, уфалла бүгендә тыныч кына исән-сау тәмамладык бит дип куя идек. Менә шул ачык микрофоннан шул кадәр курка идек. Нинди дә булса кирәкмәгән ымлык килеп чыгудан, яки акмак булудан шушылай бит. Һәм инде заманнар иркенәеп киткәч, мин шул микрофон алдына килеп, иркенләп сөйли башлагач, бераз тәртәгә керә алмыйча азапландым. Шулай сөйләргә мөмкин микән ул дип әйтеп име. Менә кешенең психологиясе.
шушындай заманнар килеп җитте. Тәртип ул бит инде менә башта мин нигә алай куштылар микән дип тә уйлаган идем. Ләкин тора бара менә аңладым. Тәртип теләсәк кайда? Ул тормыштамы, өйдәме, эштәме, үзең тотышындамы? Ул төп әйбер икән бездә. Менә шул тәртип булса, бөтенесе дә үз рәтенә куела, тәртибенә чыга шулай бит үзенең тормыш кирәгенчә бара. Менә шушы бик тирән мәгънәле, киң мәгънәле сүзне безнең бу радиобыз көннән-көн, елдан-ел аклый бара. Шулай гына була күрсен. Рәхмәт. Амин, амин. Бик зур рәхмәт Фуат абый сезгә фикерләрегез өчен. Безнең вакыт бик кысан, чөнки сәгать 12-дә башка пресс-конференция башлана. Шуңа күрә әйдәгез сорауларга күчик. Сорауларга күчик. Ягадел Әхмәтҗанов, Татар-Информ, по заместительству Тәртип радиосында хәбәрдар алып барышы да мин диме. Менә шундый сорау, мондый иртәнге эфирлар, тапшырулар ул тәртиптә генә түгел, республикабыздагы һәм гомумән Россиядәге барлык радиостанцияләрдә дә бар. Башка республикадагы башка радиоларны алсак та, тәртиптәге иртәнге тапшыру алардан нәрсә белән аерыла, чөнки башкаларда да интерактив бар, аларда шундый ук тур эфирда эшли, аларда да тыңлаучылар белән элемтә бар. Сездә үзенчәлек, изюминка, фишка нәрсәдә? Безнең бу инде күңел ачуга кырылган түгел, иртә. Һәм беренче үзенчәлеге аның бүтәннәрдән соңрак башлана. Анда бит инде 6-дан 7-дән башлана бүтән радиоларда. Ул күңел ачу радиостанцияларын мин аларны аңлыйм, аларның үзләренең куелган таләпләре, үзләренең эшләре инде. Безнеке менә ул бит рус каналларыннан да карыйсың, кешегә җайлы гына, рәхәт кенә, релакс кебек менә көнгә кирип китә торган ниндидер бер ничек дип әйтим инде. Старт бирү була инде ул урысча әйтсәк име, кириш көнгә һәм кеше бит ул шуның белән дәвам итә аннан соң көне буе син сөйләп утырмасаң да, ул үз хәбәр дә ала, шуннан мәгълүмат та ала, гыйбрәт тә ала, бүләк тә ала. Безнең менә бөтен театрларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки билетлар белән безне шул кадәр яхшы итеп тәэмин итеп торалар. Без инде радио тыңлаучыларыбызга рәхәтләнеп аларны уйнатабыз һәм уенда безнең булай гына түгел, аның һәрберсенең нигезендә уйныш түгел дигән безнең тапшыру бар бит инде электә. Анда ята я табышмак ята инде, я мәкаль, я җыр тарихы ята, я әдәби әсәрдән үзек танырга кирәк. Җиңел генә түгел дип әйтәсем килә инде. Тәртипне тыңларга бер яләнгәнче үз тыңлаучысы булган кешеләргә җайлыдыр, ләкин әле яңа гына тыңлый башлаган, кушылган кешегә кирип китергә бик рәхәт, җиңел генә булмаска да мөмкин. Ләкин бер яраткач инде аны китми торган булырга тиеш. Кыска гына әйтеп җавап бирмәйме? Барлык радиостанцияларда җырлар да яңгырый, барлык радиостанцияларда тапшырулар да бар, барлык радиостанцияларда алып барышлар да бар. Барлык радиостанцияларда да менә радиостанцияга кагылышлы элемент бар, име? Әмма ләкин тәртипне тыңлаган кеше башка радиостанцияларны аны айыра, монда да бары бер генә киңәш, тыңласыннар иртә беләнгә тапшыруны һәм айырмасын үзләре үк сизәчәкләр. Әйтеп киттегез, менә иртәнге тапшыру инде тыңлап үскән чыбыклы радионың иң мотор үрнәкләренә корылган дидек, име? Бу бит Татарстан радиосы үрнәге. Чөнки сез үскәндә башка радиолар юк иде һәм бүгенге тәртипнең иртәнге тапшыруы ул чордагы Татарстан радиосының һәм бүгенге көндә Татарстан радиосының яңа көн тапшыруыннан нәрсә белән аерыла? Без дөресен генә әйткәндә, нәрсәдәндер аерылырга кирәк дигән максат куймадык аздан. Без үзебезнең иң беренче чиратта менә тоемлауга таянып эшләдек, әйме? Андагы менә хәтта темпны гына карасак та, әйме? Ике алып баручы ир-ат, хатын-кыз, аларның темпы, аларның мәгълүматны җиткерү, аларның телендәге әдәбилеге һәм шул вакыттагы менә әдәби элементларда анда безнең бар махсус хикәя уку өлеше, әйме? Бар безнең менә әйттек бит иң айрылып ята торган ул да булса хат,
килгән хатны уку, аны җиткерү, аларга җавап бирү һәм алга таба шушы хатның темасын алга сөрү. Ул хәтта көннең бер безнең программалар төзелгәндә аерым бер тема буенча төзелергә тырыша. Яисә актуаль хәбәр буенча, шуңа охшаш кунагы чакырыла, хәтта хатта шушы этәргеч булала әлеге көн темасына. Ә башка радиостанцияларда әлбәттә андагы темп икенче төрле, анда үз вакытында гына элемент белән генә. Үзем шушы радиостанцияда эшләгән кеше буларак әйтәм мин сезгә. Менә Фуат абый да әйтәләр инде. Фуат абый, менә Татарстан радиосыны безнең бит инде иң беренче фикер Фуат абыйны кыйды ул. Мин тәртип радиосын Татарстан радиосының сөйкемле бер баласы итеп күрәм дигән. Бу без эшли башлаган чорда әйтелгән сүз. Һәм без аны үзебез дә шулай дип күрәбез, ләкин бу бераз гына барбыр заманнан да калмый торган бала инде бу. Ул әвәлгенең яхшысын алабыз без име, Татарстан радиосын тыңлап үскән чөнки ул безгә сиңгән һәм безгә бүгенге яшьләрне дә тартырга кирәк. Үзебезнең хәтта безнең алда куелган максатларына инде ул беренче конференцияләрдә үк әйтелгән, хәтта татарча белмәгән татар да килеп рәхәтләнеп тыңларлык итәр өчен. Шуңа күрә охшашлыклар да, аермалар да бар инде монда. Минем уйлавымча, һәр радионың үз стиле, үзенчәлеге, аларга һәр радионың үз стиле һәм аларга ул килешә. Ә менә безнең максат, менә мин килгәч тә шулайрак дип куйдым һәм аңлаштык, шулай икәнен аңладым. Без күңелле дә булырга тиешбез, җитди дә булырга тиешбез, ләкин җилпәзәк булырга ярамый безгә. Хәзергә изләнү бара бит. Менә башлап җибәрдек, изләнү көн сайын ничек яхшыртырга, ничек үткенрәк итәргә, тыңлаучылар белән элемтәне ныгытырга һәм шул изләнүдән инде шул тәҗрибәдән стиль барлыкка килә. Менә шул үзенчәлеге аның тора бара һәр көн сайын дигәндәй ачыклана барыр дип уйларга кирәк. Үз йөзе, үз юнәлеше була инде. Безнең вакыт бик кыса, журналистлар биргән сорау. Бер генә сорау бар. Иң баштарак беренче көннәрендә бер радио тыңлаучы әйткән, ал хәбәр булачакмы сездә дип, билгеле интернетта бар ул. Көн тәртибендә тапшырулар тәртибе бар интернетта. Ул булачак. Әмма ләкин безнең тыңлаучылар бит үзегез беләсез, өлкән яшьтәге кешеләр күбесе интернетка керми. Ә менә шул булачакмы? Булачак. Алла бирсә, һәр көнне иртә белән тыңласагыз, көн дәвамында тәртиптә нинди тапшырулар барасы әйтеләчәк һәм менә гәҗит журналларга шулай ук минем мөрәҗәгать итәсем килә инде. Безнең элек Ватаным Татарстан гәҗитендә чыгып бара иде, ул тагын ниндидер гәҗиттә оныттым менә хәзер. Атналык программа. Атналык программаны без гәҗит битләрендә дә чыгара башлаячакбыз. Тагын бер сорау һәм тамам. Тагын бер сораулар күп инде ул. Анасын үзара сөйләшеп үтербез аларын. Менә Илфат абый сезгә, сез инде радиода моңа хәтлек теге тулаем шулай зурлап эшләгәнегез юк иде бит инде. Үзегез әйттегез, телевидениедә эшләдем, микрофон каршында тыңлаучыларга сөйләгәнем булмады моңа хәтлек дип. Менә шулай нык итеп алынып инде. Татарстан радиосын кушсак, мен үзем дә шунда эшләп киткән кеше бит инде. Фуат абыйның тавышы шундук таныла. Тәлгать абый Хамматшинның хәерле иртә, хөрмәтле радио тыңлаучылар дип бетергәнен танылайм. Ә менә сезнең үзегезнең тавыш үзенчәлекле сүздә юк, ләкин фишкаларыгыз булачакмы? Алымнарыгыз, ысулларыгыз, ул теге тизләтү, беренче сүздән җәлеп итмәсәң, сөйләп тормасаң да була дигән әйбер бар радиода. Менә шундый фишкалар булачакмы? Менә Ризалә бит инде ул безнең оста алып баручы, аны телгә юкмы, аңа ереп барсаң, мин әллә кайда теге артта калырга мөмкин. Мин алай кызу сөйләргә күнекмәгән, теге тәмләп, озаклабрак сөйләргә мин аңа ияргә тырышам әлбәттә. Ләкин теге безнең әле бу тапшыруның эшләнеше минем әйткәнчә 100% инде без булды, калыпка салынды дип әйтә торган түгел әле. Без әле эшлибез. Әлбәттә минем дә тәкъдимнәрем бар. Анда бу хакта безнең сөйләшүләр бар. Әлбәттә булачак. Фишка турында гына әйтеп китим, әйме? Монда Илфат абый бездә эшли башлаган шул, әлбәттә үзенең тавышы белән, үзенең шушы интонациясе белән ул күпләргә таныш. Аны барлык кеше, анда хәтта фишка кирәкми. Илфат абыйның тавышын, аны күз йомсаң да бөтен кеше белә. Аны үзенең тембры, анда нәрсәләр фишкалар уйлап табу яңа сүзләр кирәкми. Илфат абый инде ул. Аны менә аның тавышын меңнәрдән айырасыз сез, барыгыз да булай да. Мине булай сурәтемнән хәзер сирәк кеше таный, тавышымнан таныйлар. Тавыштан таныйлар. Һәм менә Ләйсән йомгаклаганчы мин әйтеп кенә китәсем килә. Без монда утыручылар, сезнең күзгә күренгәннәр Айваз, мин, Илфат абый гына булса, безнең бу тапшыруны әзерләүдә көч куйган кешеләр байтак. Программа редакторы безнең Ләйлә Ялалова, музыка ягыннан Ләйлә Шаһиева, менә сезнең яныгызда утыра, ул безне музыка белән тәэмин итә дип әйтим инде, яктырту ягыннан безнең пиар бүлеге җитәкчесе Айсылу Лерон һәм безнең бөтен кешене гашыйк иткән әйберем менә шушы тәртипле иртәнең.
аның упаковкасы, аның музыкаль оформлениесе, бизәлеше, ул безнең менә бүген дә аның эше күп. Мин шунда гына эшләп кенә торыйм инде дип, шул кадәр тыйнак безнең Алмаз Сәйфетдинов, ул музыкант, ул безнең тәртиптә бара торган бөтен тапшыруларны гөл итеп чыгара торган кеше инде эфирга. Шуңа күрә бу күмәк хезмәт нәтиҗәсе дип әйтәсем килә. Җөмлә генә әйтим, бер җөмлә генә саулашканча. Бер җөмлә генә. Сез киттегез иртәнге тапшыруга мен белән Мансарага, әйме? Ансына вакыт юк диләр безнең. Аерым сорарсыз. Телевидениедә ул не принято, как говорится, ты бурчалып әйтәм инде. Нигә менә тәртипнең авазы китмиме телевидениегә? Менә нигә сезгә рөхсәт иттеләр телевидениедә эшләргә? Бу сорауга миңа бу сорауны шактый бирделәр, мен хәзер Айвазга әйттерәм, чөнки мин монда бернинди кемчелек тә күрмәдем. Беләсезме, бу тәртипнең киресенчә ТНВ каналы аркылы күбрәк тамашачыга җитүе дип кенә кабул иттек. Аның йөзендә хәзер 1 ел эшләгәчтен Татар радиосы дигән аның тәртип радиосына алышынды инде Айвазның, шуңа күрә аның йөзендә бездә бар. Һәм әле шуны әйтәсем килә, әгәр дә мине чакыралар икән, тагын башка телеканалларга yüzümне күрсәтүче, үземне фикеремне күрсәтә алырлык мәйданнарда мин үземне бу очракта каядыр беркетелгән, бәйләнгән дип санамыйм. Мин ирекле журналист, ирекле артист, ирекле шәхес, ирекле алып баручы. Бу очракта монда ниндидер теге контракт 100, кайдыр 100 түгел турында сүз бармый. Тәртиптә мин бүгенге көндә башкарма продюсер, хәтта алып баручы да түгел. Яңалыкны гына әйтим, туры эфирда эшләүче тагы бер программа әзерләнә. Шуңа күрә ул турыда да без алдан әйтеп кую кирәктер дип саныйм. Бу мәсьәләдә бер реплика гына әйтсәм, тыелар гомумән булырга тиеш түгел. Мәсәлән, безнең газета эшләүче журналистлар да башка газеталарда да эшлиләр. Һәм гомумән мин менә бүгенге көндә бераз проблемалар дип саныйм. Сез гафу итегез, ләкин безнең инде башка кунаклар килде. Миңа инде бөтен кеше ишарәләп күрсәтә. Аерым җыелып ала бирсә, сораулар күп, тапшырулар күп. Сораулар булса яңадан Ләйсән, бик зур рәхмәт алып барган өчен, аңлыйбыз барсында. Җыелырбыз, сөйләшербез, әле эшлисе эшләр бик күп алда, Алла бирсә.